Хәерле кич. Татарстан Республикасы транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгының соңгы коллегиясендә парковка урыннарын киметү, җәмәгать транспортын яхшырту турында сүз чыкты. Россия Федерациясы вице-премьеры Марат Хуснуллин сүзләренчә, машина саен парковка төзеп кенә бөкеләрдән котылып булмаячак. Һәр йорт янындагы җир исәпкә алынырга, парковкалар зур ихтыяҗ булган җирдә генә эшләнергә, җиңел машиналар агымын түләүле парковкалар төзү хисабына көйләргә тәкъдим ителә. Мондый үзгәрешләр кертелмәсә, шәһәрләребез чыннан да машинага тулачакмы? Урамнарны иркен, уңайлы, куркынычсыз итү парковкаларга гына бәйлеме? Студиябыз кунаклары белән шул хакта сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмә билгесе. Иң беренче чиратта хәзерге вазгыятькә азмы-күпме бәя бирүдән башлап карыйк әңгәмәбезне. Бүгенге шәһәрләр, менә хәзерге кыяфәттәге шәһәрләребез, алар бер төрле чигенә җиткән кебек түгелме? Аларга инде менә бүтән машина өстәле икән, бөтенләй дә бөкедән башыбыз чыкмаячак дип әйтә алабызмы? Урамнар машина сыйдырырлыкмы әле? Ул чик нинди чик, ул бармы ул? Алмаз, сездән сорыйк. Хәерле кич, рәхмәт. Безнең әлеге булган дәрәҗә шәһәрләрдә әле машиналарны сыйдырырлык дәрәҗәдә. Чөнки шәһәрләрнең юлларын ясар алдыннан баштан модель санала. Анда әле урнашылмаган өйләр булган җирләр булса да, аларны запас белән шутлап модельгә сыйдырып саныйлар, юлларның киңлеген, нинди нагрузканы сыйдырырлар икән дип. Һәм әлеге вакытта юллар сыйышлары җитәрлек. Бу генплан дигән әйбер бар бит инде, ул шәһәрнең ничек итеп үсәчәген шамалый тәгаенли торган. Менә ул ничәнче елга кадәр үз көчендә калып бара ала. Бер төрле, менә 36нчы елга кадәр безгә шушы урамнар җитәрлек дип берәр төрле елы бармы аның яки саны бармы? Генпланнар 10 елга, аннан да артыграк санап булмый берничек тә. Чөнки үзгәрешләр бик тиз үзгәрергә мөмкин һәм ничек килеп чыгарган да белеп булмый. Шул 10 еллык планга ул сыйышулар булырга тиеш. Алай исәпләп тә булмыйдыр ул. Машина арткан саен юллар да бит безнең төзелә, арта бара. Безнең Рубинның элекеге тренеры Леонид Слуцкий шулай дип әйткән иде, Казан ул шул ук Мәскәү, әмма бөкеләрсез. Алай булса да, менә безнең шәһәребез ул күбрәк җәяүлеләр өчен майдар, я булмаса машина йөртүчеләр өченме? Син үзең машина йөртәсең. Әлбәттә, барлык томашларга хәерле кич, иң беренче чиратта, инде икенчедән шуннан да менә соңгы вакытта теге кешеләр бит инде кредитка күбрәк ала башлады машинаны. Һәм машиналар чыннан да арта. Бу бер. Икенчедән, минемчә, шәһәр бүгенге көндә күбрәк менә шушы һәр төрле юллар белән капланган билгеле бер территорияны хәтерләтә башлады. Чөнки әлбәттә парклар, скверлар бар, сукмаклар бар, ләкин бу кыш көне ул сукмаклар, ул парклар, ул яшел зоналар, алар бөтенесе нәрсәгә әйләнә? Шушы парковкалар, машина куяр урын. Мин әгәр дә үзем менә көн саен рульдә, көн үзен булырга мөмкин, эш белән бәйле рәвештә инде. Шуңа күрә әгәр дә куярга урын юк икән, мин түләүле, мәсәлән, бүген минем машина 4 сәгать муниципаль түләүле парковкада торды, 200 сум түләнде, һәм мин чыктым да машинага утырдым да киттем. Әгәр дә андый мөмкинлек юк икән, чыннан да мин түләүле парковка яисә башка төрле урын бар икән, мин ерак куям. Һәм һәр беребез билгеле булганча 10 мең адым атларга тиеш тәүлеккә. Бу темага керсәк, шулай бит, шуңа күрә машинаңнан эш урыныңа яки башка күрешү урынына барырга туры килсә, бу синең өчен файдалырак кына. Менә 200 сум түләгәнсең парковкага, бензинга әле шул ук бәя чыккандыр. Бензин ярарсыз санамый үзендә. Әгәр дә кешенең машинасы бар икән, минем төп фикер. Кешенең әгәр дә машинасы бар икән, метрода гына килү җайлырак түгел иде үзәккә. Юк, чөнки мин үзәктә генә түгел, мин мәсәлән машина белән шул авиатөзелеш районында шунда ук барырга тиеш булам. Яисә анда машинаны тутырып әйбер күчерергә тиеш булам шул вакытта. Машина икенче йорт бит инде ул. Чөнки анда бик күп әйберләр бар. Минем төп фикерем ул, әгәр дә синең машинаң бар икән, һичшиксез син алдан акча түләп, яисә кредитка алып, шулай ук ипотекага алып, син үзеңә парковка булдырырга тиешсең. Әгәр дә инде кешенең анда мөмкинлеге юк икән, бу чакта димәк син әйткәнчә метро яисә җәмәгать транспорты, министр әйткәнчә
Андый мөмкинлек Бунда бар. яшерен батыран түгел җәмәгать, мәсәлән, мин дә менә әле эшкә килдем кич белән, соңга калам дибрәк килдем инде мин ашыгыбрак һәм машинаны бер кар кертүенә кертеп калдырдым. Машинаның биеклеге җитә. Чәчәкләр үсәдер. Җәй көне үсә торгандыр ансы. Җәй көне дә шунда тора инде ул дөрес әйткәндә. Шуңа урын юк бит ул. Чын-чынлап әйтәбез икән, урын юк. Йорт тирәсендә әле аны табырга була, ләкин берәр җиргә күчәсең икән, мәсәлән, Казанда актуаль мәгълүмат, кайда нинди парковка бар һәм кайда калдырып була дигән андый мәгълүматны минем очратканым юк. Һәм яшерен әйбер түгел, аларның бит әле машина куя торган урыннары да бүгенге көндә я боз өеме, я кар астында. Ул теге вакытлыча карны шунда төтеп куйганнар инде кесәләргә. Бу яктан бәлкем тәртип күбрәк булырга тиештер. Динар, яшынан да машина куер урыннар җитәрлекме бүгенге көндә һәм яңа менә өйләр төзегәндә нәрсәне истә тотырга кирәк, нәрсәне исәптә тотырга кирәк. Шунда сез әйткәндәй, урыннар юк машина куярга. Менә өйләрне җиткергәндә мин обязательно условие итеп куйыр идем һәрбер йортка, һәрбер квартирага, инде фатирга бер урын парковочное место. По ГОСТу түгел, а по факту. Менә бит инде аны кыскартабыз дип әйтәләр хәзер. Хәзер менә кыскарткач аны тагын хуже гына ясыйлар бит инде, шулай бит. И парковканы алып кына түгел, куеп кына түгел, точнее, выделить түгел бер квартирага, аны ипотекага возможность включать итәргә. Квартираны алганда кушып сразу. А хәзер көндә безнең нинди проблема? Парковкалар турында сүз бар әйдәгез. Бу многоуровневый парковка. Бу инде үй эчендә, Үй эчендә түгел, кырыйда булсын, үй янында. Өйнең мәсәлән минус беренче этажларында эшләр. Аның хәтле куйсалар, аның хәтле урын таба алмайлар анда. Ул турга тиеш аерым, икырында һәм һәрбер фатирга возможность алырга ул парковканы. Әмма хәзерге көндә безнең проблема шундый, фатирны бер ипотека алырга кирәк, тегесен тагын бер кредит алырга кирәк. Ә кешедә уже нагрузка зур, аны ала алмыйлар. Шуңа ул парковканы машинада кредитта. Кертергә кирәк, машинада кредит. Ул парковканы кертергә кирәк фатирның хакына, бер ипотекага. Тогда инде решение булачак. Шәһәр буенча дигән парковкаларга килсәк, менә ул түләүле парковкалар дип әйтәбез бит инде, һаман да шуңа басым ясыйлар. Безнең рус теленә күчәбез инде бу урында. Вопрос платных парковок. Как-то можно ли реально высчитать нагрузку на трафик, городской трафик, и располагать вот эти вот платные парковки именно в местах затруднения, так скажем, и насколько они решают эту проблему? Да, вопрос правильный. И муниципальные парковки, которые располагаются в городе Казани в настоящее время, как раз на основании такого обследования и размещаются. Сначала проводится обследование, сколько нужно, в каком месте они нужны, чтобы не мешали именно трафику. Потому что поступают обращения, зачем здесь муниципальная парковка, вроде как вдоль дороги она располагается, мешает движению. На самом деле это все анализируется, учитывается, самое главное, потребность. Потому что муниципальные парковки, они в первую очередь предназначены для краткосрочного паркования, не для длительного. Для длительного паркования есть многоуровневые паркинги. А почему они платные? Чтобы долго не задерживались, опять же, только из-за этого? Только из-за этого, потому что в первую очередь заботиться о том, кому нужно на короткое время припарковаться, передать документы, высадить, посадить для тех же таксистов для удобства. А кому нужно для длительного паркования, то, пожалуйста, многоуровневый паркинг, но, понятно, они располагаются чуть подальше, нужно до офиса дойти пешком, нужно заплатить, потому что многоуровневых паркингов тоже нету бесплатных, но они, по крайней мере, дешевле плоскостных парковок. Потому что надо понимать, что за удобство для короткое время паркования нужно платить. Без менә 5 минут тирәсе сөйләшәбез, мин шундый фикергә килдем. Безнең шуннан да машиналар хәзер кыйбат, парковкаларга түлисе бар, тегесе монсы. Ни өчен безнең халык җәмәгать транспортына күчми? Гомумән менә җәмәгать транспортында йөрүчеләр саны күп микән? У нас в настоящее время активность пользования общественным транспортом повышается в сравнении с прошлым годом. Если в прошлом году всего в Республике Татарстан было перевезено 330 миллионов, то за 2022 год мы уже фиксируем 370 миллионов пассажиров, это перевезенных. И львиную долю, конечно, здесь приходится на город Казань. В Казани, понятно, у нас более 1 200 000 населения, и здесь ежедневно около 700 000 пассажиров перевозится. Если сравнивать, в остальной республике порядка 315 000 пассажиров перевозится ежедневно. Алмаз бу шәһәр өчен ниндирәк күрсәткеч? Миллионнан артык халык яшәгән шәһәр, Казан шәһәре, яртысы, якынча шәһәрнең ярты халкы гына. 1 200 000 һәм 700 000 гына, шуның яртысы гына дип әйтегәндә имеш, шама белән, мин математика шуның кадәр генә инде ул. Җәмәгать транспорты белән куллана, файдалана. Бу зур күрсәткеч, әйбәт күрсәткечме бу?
Әллә бу инде зуррак булырга тиешме мондай? Минемчә, бу бик әз күрсәткеч. Мин ерактан китеп сөйләй алам. Бераз тарихка китеп каян килә тенденциялар. 2008 елларда Колумбияда, Богот шәһәрендә Пенелоси дигән мэр идеологиясын үзгәрә. Нәрсәдән килә? Һәрбер үзгәрешләр идеологиядан килә бит. Безнең әлеге заманында, вакытта бездә Казанда идеология машинага карата. Менә шул Пенелоси дигән кеше, ул үз вакытында бер гади генә, ләкин бик дөрес фикер әйтә. Шәһәр кешеләр өчен булырга тиеш. Һәм шул фикер бөтен үзгәрешләрне кузгалтып җибәрә. Һәм иң беренче үзгәрешләр шул транспорт мәсьәләсенә кагыла. Транспорт үзгәрү, акциялар төрлечә үзгә бер көнгә акция уздырыла. Транспортсыз, үзеңнең транспортсыз чыксаң, шундый тәртиптә шул көнне бер авариясыз, больницаларда кешеләр килүе кими, авариялар юк, экология чистара, бер генә кем булуда да бик күп үзгәрешләр. Безнең ничектер культура икенче төрле. Безнең әгәр дә синең машинаң булмаса, син әзрәк кимсетергән шикелле. Син барыбер җайсызрак, безнең җәмгыять транспорты барыбер начаррак эшли һәм үзеңнең машинаң булуы уңайлырак. Шуңа күрә безнең күбрәк үзем дә машинада йөрим, гаиләм зур, шуның өчен зур машинада минем өчен бик җайлы. Балалар ярты-шар сәгать урамда көтеп тора салкында, автобус булмаган чакта. Шуның өчен андый мәсьәләләр бар. Шуның өчен үзгәреш булмыйча җәмгыять җәмәгать транспортын ничек үзгәртеп була, ничек яхшыртып була һәм җәмәгать транспорты белән машинага нинди альтернатива булырга мөмкин? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында туры эфирда машина кую урыннары турында һәм гомумән җәмәгать транспорты, шәхси транспорт турында һәм кайсы якка авышыр икән киләчәктә безнең теләкләребез дип әйтик инде, шул турыда фикер алышуны дәвам итәбез. Менә шул җәмәгать транспорты дигән урынга тукталган идек. Динар сөйләшеп алдык. Мәскәү турында да. Мәскәүдә дөрестән дә бүгенге көндә күбесенчә инде шәхси машиналар индалар я юк, я булса да каяда булса шәһәр читенә чыгар өчен генә тора, атнага бер файдаланыр өчен. Күп вакытта метро, җәмәгать транспортының башка төрләреннән файдалануны кулайрак күрәләр. Бу Мәскәүдә генә түгел, наверное. Яшьләр хәзерге менә 20 яшьләр, 18, 25-ләр, наверное, алар уже нидер арендаларга интересныйрак, үзләренең нидер ответственность, нидер тагын расходлар. Шуңа Мәскәүгә килгәндә безнең сотрудниклар чыннан да шулай. Алар үзләренең машинаны сатып, менә конкретный бер пример бар, күптән түгел машинаны сатты. Чөнки аңа выгоднее ди, ул метро белән бара. Безнең загородым йортлар күрсәтергә кирәк, ул анда бара каршеринг белән и аңа алай выгодныйрак. Ягъни шәһәрдән читкә чыгып китәсе булса да, бердә каршеринг белән чыгып кайта, чөнки үзенең машинасын парковка кирәк, каяда тутарга кирәк. Әле ул машинада эшенә барып та җитә алмый, чөнки мин соңгы тапкыр 5 сәгать тордым Мәскәүдә. Мәскәүдә Шуңа күрә алар инде метро сайлый, әлбәттә. Ә менә бездә Казанда машина белән җәмәгать транспортына нинди альтернатива булырга мөмкин? Ул хәзерге көндә бар, инде ул каршеринг һәм нидер арендалар, долгосрочный арендалар. Менә без үзебезгә килгәндә хәзер как раз шул транспортный вопросны димсең решать итәбез. Җибәрәбез дешевый, димсең доступный аренда, ул 750 сум всего. Ул барыбер машинага корылган. Машинага корылган, но алар машиналар уже бушный машиналар. Алар 100 кешегә бер машина булырга мөмкин. Алар аны выходныйда калдырып китәргә мөмкин, икенче кеше җөрергә мөмкин. Тагын альтернатива нидер менә алдынгы илләрдә күпләр велосипедка, самокатка күчәләр. Ә бездә нигә күчәләр? Хәзер көндә бездә беренчедән погодные условия. Шулай көндез кояш булырга может, кире кайтканда уже яңгыр ява, ничектер кайтырга кирәк. Икенчедән электротранспорт бар хәзер, велосипедлар бар. Велосипед белән электр белән барсаң, эшкә аны калдырырга урын кирәк тагын, чөнки аны урларга мөмкин. Самокатка килгәндә, самокатларның хакы шул ук каршеринг хатлы чыга, тоже невыгодно. Нидер доступный дигәндә соң, нидер альтернатива электронный техника булырга тиеш. Менә бу моноколесолар,
Ну, ол тагын погодага әйләп куйла. Мені көз алдырыңызға кетіріңіз, шосты бір көпшек патаны көргенне. Әлегә юк, әлегә юк. Менә бездә хәзер патент алабыз, дөресен әйткәндә, беренче алда колесо, которое вставляется в любой велосипед. Ул альтернатива серьезный. Болай кіріп кетәсің Җәмәгать офисқа. транспорты дигән вакытта айдардан сорыйсы килә. Бер дә сәламәтлек саклау өлкәсен яхшырак чамалый торган кеше. Менә калса хәзерге көндә, менә без сөйләштек, мәсәлән, җәмәгать транспорты турында соңгы елларда кимеде дип әйттеләр. Бу рәсми мәгълүмат. Инфекциялар белән, пандемия белән дә бәйле түгел микән? Мәсәлән, мин каршеринг дигән менә ул теге теләсәкем кирип утырып йөри алган машиналарга бераз шикләнебрәк карыйм. Аны әлбәттә сөртергә була, рольләрен үтәргә була. Чөнки теге федераль масса күләм мәгълүмат чараларында шулай ук эшләнде махсус сюжетлар пандемия вакытында. Әлбәттә, үз дәрәҗәсен саклап баручы менә шушы шеринг компанияләре, алар гигиена таләпләрен үтәгән икән дигән тикшерүне алып барылды. Ә күбесенчә анда теге рульне сөртү, гигиена таләпләрен үтәү, яисә чыннан да мин, мәсәлән, менә бу каршеринг, Луиза, каршеринг машиналарын күрсәм юлда, мин куркып китәм. Менә шул хәтле аварийность. Ни өчен? Чөнки алар бик тәртипсез йөртә. Һәм статистика буенча карасак, күбесенчә менә шушы шеринг машиналары авария, юл хәрәкәтләренә очрый. Анда кеше дә имгәнергә мөмкин, башка да кеше зыян күрергә мөмкин. Менә бүгенге көндә, мәсәлән, карагыз, безнең 2 ай дәвамында бозлавык хакимлек итә. Бозлавык. Монда теге бер көпчәк, яисә балалар коляскасы белән генә түгел, менә гомумән йөри торган түгел. Шуңа күрә, әгәр дә безнең мөмкинлекләрне карасак, минемчә, менә теге транспорт министрлыгындагы булган коллегия нәтиҗәләрен карасак, анда чыннан да менә шушы тимер юл хәрәкәтен киңәйтергә кирәк. Мәскәүдә кебек. Менә бу тимер юл, ул һәр вакытта да йөри ала. Теге бозлы яңгыр яумаса инде билгеле. Көчле бозлы яңгыр булмаса, ул теге чыбыклар өзелмәсә, чыннан да әлеге мөмкинлек ул безне саклап калыр иде. Һәм менә бу бүкүләрне бетергән булыр иде. Бу бер, менә бу автобуслар, трамвай мәсәлән, ни өчен 5нче маршруты трамвай, ул һәр вакыт кеше белән тулган. Менә теге иртән кич алар һәр вакытта да кеше белән тулган йөри. Ни өчен? Чөнки аның схемасы дөрес эшләнгән. Аның менә шушы үзәктән башка районга бару мөмкинлеге, ул бик бу мөмкинлекне югары дәрәҗәгә җиткерә. Аңлашылды. Без бүген менә Казан турында гына сөйләшмәгәле, безнең белән Skype аша элемтәдә Түбән Камада яшәүче архитектор Фирдәүс Ханов, без аның белән элемтәгә чыгабыз. Хәерле кич, сезне Казаннан сәламлыйбыз. Сездә Түбән Камада, менә сез бүтән сөйләшүебезне тыңлап тордыгыз. Андый проблемалар бармы? Машина кую, бүкеләр, кар һәм башкасы. Bu problem endi bütün şehirler içinde has diye desin kile çünkü anam turunda birinci yıl tuğul indi neçe yıllar yaşayacağız. Lakin men öz ömrüm boyu şu şehirde yaşaгач bizning ali bu problemi köpten tuğuluna kelip çıktı. Anara proyektler turunda söz çıkkaç biz indi uranlarını iş aldığındaki yollarını kengittirip zorluk etip işlerge tırışabız. Çünkü yollarda da iş aldığında da maşinalarını kaldırıga tırışarlar. Anısı da bilesiz indi. Şuna göre hazırki şurada vaziyetine şişerirsin. Biz şimdi Murat Hoskin etkende stayankalar, urunlarını yerler deyip bu problemini şişip bulmayacağını bilgeç. Hazır benimse bizde de şu ведомство avtobusların şehir bulup jiberip şehirden производство alıp barışı maşinalar şehir bulup işçilerini alıp giderler. Demek işe barışı işçiler, şehir kişileri maşinalarına ilk oturup bargan bulsalar, hazır indi o maşinaların kaldırıp yürüye tiyiş bulalar. Demek sizde de cemaat transportuna kuşalar. Jingletti. Demek sizde de cemaat transportuna kuşa baralar, akırtın. Akırtına kuşup baralar. Sonradan o ведомство avtobusları şehir bulup yürürlük bulaş, gerek yerde toktayla alalar. Hem toktalar da avtobuslar yürütülen ilki avtobus toktağışlarına toktap halk najiyalar. Sonradan istekçilik şunlara kaide formasında gitti ki şu negizinde şehirde şimdi yürüyüşü vedomство avtobusları işe baramı barmıyım şundağı kişilerini boşka bir yerden ikinci yere üzerine marşrutu bir kişilerini alıp bara başladılar. Bu büyük umaylı görünüş. Şehir bilen
производство арасында йөрүче трамвай хәзер туктады. Чөнки машиналар белән баручы кешеләр күбәйгәч, трамвайга кеше азайды һәм производство бу трамвай өчен хәзер мохтаҗ түгел. Аңлашылды. Бик зур рәхмәт, аңлашылды. Әйе. Менә җәмәгать транспорты турында сөйләшә башлаган без икән, тагын сезгә мөрәҗәгать итәсебез килә. Менә махсус автобуслар өчен бит инде юллар бар. Хәзер име, алар ни дәрәҗәдә буш? Менә әле бит Мәскәүдә ни өчен метро сайлыйлар, чөнки тиз генә барып җитәсең. Ә бездә автобуска утырасың икән, син тиз машинага караганда автобуста тизрәк барып җитә аласыңмы, юкмы? Вот как раз для повышения удобства, качества транспортного обслуживания общественным транспортом, вот в Казани у нас выделены на 47 улицах вот полосы для общественного транспорта. И это как раз вот позволило, по нашим последним данным, увеличить скорость движения общественного транспорта. И надо понимать, вот возвращаясь к первой части нашего разговора, что есть сдерживающие меры, которые вот парковка относится как раз, автомобилизация, а есть меры, которые стимулируют пользоваться общественным транспортом. Вот выделенная полоса – это как раз вот стимулирующая мера. Пускай люди, которые хотят, не могут отказаться от личного автомобиля, стоят тогда в общем потоке, а общественный транспорт, который перевозит до 100 человек, свободно передвигаются. Спасибо. И здесь хотелось бы все-таки похвастаться, что Казань на 1000 жителей в неофициальном рейтинге занимает первое место среди городов России по количеству выделенных полос. У нас 147 метров на 1000 жителей приходится. Менә бу урында машина йөрү культурасына тукталасы килә һәм синең видеоны карыйсы килә. Режиссерларыбыз безгә аларны хәзер күрсәтер. Рәхим итегез. Юк әйтәм икән. Теге бәндә машинасын шушында калдырып кереп китте. Менә нәрсә инде бу? Менә нәрсә инде бу? Менә бу кеше нишәдә инде, менә монда урын бар иде. Менә шулай дип басыра кирәк ишәндә. Юк инде, белмим бу. Машинада йөрү культурасы юк дип әйттек. Шул ук менә автобус йөри торган юлларда да без машина белән узып китәбез. Менә инде комментарий бирә аласың үзеңнең видеоң буенча. Комментарийлар видеода инде мен ирексездән көн сайын менә шундый материал җыярга мәҗбүрмен. Бу адамнар мәктәбе янында кисәләре бар, урыннары җитәрлек, кирип баста балаңны матур гына шунда калдыр да җитәкләп кертеп чыгасыңмы? Ансы үз иркеңдә кем әйтмәшли, ләкин менә шунда кырыйда ук машинасын ташлап калдырып бикләп кирип китүчеләр буарлык, анда ишетелгәндерме юктырмы? Кешедә түгел инде булар дип мин көн сайын әле катырак сүзләр белән дә тәтмәләрен тәтәм инде аны шикелләрнең. Ләкин аңа карап бит ул үзгәрми. Бездә миңа калса бөкеләрнең 80% нәкъ менә шул бер-беренә юл бирә белмәү, кирәкмәгән җирдән кирәкмәгән тишеккә килеп чыгулар менә шуның аркасында да дип аңлыйм мин мәсәлән. Бездә бит инде урын җитәрлек, юл җитәрлек. Сездә ничегрәк менә андый хисләр юкмы сездә? Менә мин Ишо шәһәрендә озак тордым бит инде. Хәзер бер 5 ел Казанга. Казанга килгәчтән мин вообще удивляться тядырым. Наглостька кешенең ничек йөргәненә. Моннан әйбәткә барасың, очередь тотып син керәләр, моннан керәләр. Мин буларны үзгәртәлмәйм бит инде хәзер. Үзем генә шунда шулай ук җыри башласам гына дип. Үземә дә шулай мәҗбүр булдым җөрергә хәзер. Шундый проблема бар. Мин еш кына Яшел Үзәнгә йөри идем, элек әти белән. Әти минем янда бара, мин рульда, әти әйтә: "Без Яшел Үзәндә монда кагыйдәләр буенча йөриләр." Кызым монда кагыйдәләр буенча. Бу Казан түгел. Кстати, менә әйтеп китәргә кирәк, безнең сез әйткәнчә Казанда автобусный полосадан менә иртән чыксак, полностью тулык обычный машиналар. Бу скорее всего камералар җитмәү белән дә связан, скорее всего, менә бу нарушениеларны штрафлар килмәү белән. Мәскәүдә алай җөреп булмый. Мәскәүдә полосага да, автобусный полоса, ниндер пересекание, сразу килеп җитә штраф. Сүздә юк, без бүген кыскача гына инде йомгаклап әйтәбез икән, тенденция билгеле. Без ул тенденциялар турында сөйләштек. Бер яктан ул шикләү, шәхси машиналар белән йөрүне шикләү, ул инде менә шул терәүле парковкалар, машина кую урыннары булдырып, аларны ничектер бер урынга җыярга тырышып, башкаларга комачауламый торган итү, һәм инде менә Алмазда әйтеп узды. Икенчесе, ул ниндидер стимуляция ясау, җәмәгать транспортын файдаланырга, ниндидер льготалар кертү, ниндидер агитация алып бару һәм шәһәрне кешеләр ягына буру. Ләкин әлегә чиратта яхшырту җәмәгать транспорты. Әлбәттә, һәм шулай да әле үзебездән торган өлеше дә бар. Анысы инде әлбәттә юлларда бер-беренә игътибарлы булу һәм башка кешеләрнең дә вакыты шикле икәнлеген аңлау ниһаят.
Эх, машина, җитте минем башыма диярлек булмасын. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Рәхмәт сезгә бик зур булды.